TV. Сәлем достар. Хәзерге балалар кибетләрендә нинди генә уенчыклар юк. Төслесе дә, йомшагы да, шалтырауыгы да, тавышлысы да, сайлый башласаң вакытың җитмәс. Менә без үскәндә андый сайлау мөмкинлеге юк иде. Бер курчак һәм абыйдан калган агач машина. Шулай да ул машина минем иң яраткан уенчыгым булып әле дә хәтеремдә тора. Әйдәгез җырчыларыбызның да яраткан уенчыкларын ачыклап карыйк. Эфирда яшьлек тавышы һәм әлбәттә мин Гөлназ Асаева. Яшьлек тавышында без бүген буржуй төркеме белән саубуллашабыз. Сезгә зурдан-зур уңышлар дусларым. Әйдәгез соңгы тапкыр клипларына күз салып итик. Син бит минем кояшым, чәчәкле güzel yazım, күндә бүләк итәсең, йөрәгеңнең барын назым. Йолдызлар күп, җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе Яшьлек тавышының тантаналы мизгелләренә килеп җиттек. Экраннарыбызда премьера. Günlerimde seni uylab uzam, sağışlarını nişik juyarga. Yalgızlıktan yürek şaşar indi, bilmim canını kaya koyarga. Ezgelenin parasız akışlarday, hamar seni güne yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sen yanındağına bir sıman. Ezgelenin parasız akışlarday, hamar seni güne yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sen yanımdağına bir zaman. Taşlap gittin yalğız, gittin mine, İni bәхетligine şağımda. Yürek yarasından kanım dama, Gümmerimnin yaktı tağında. Ezgelenin parasız akışlarday, hamar seni güne yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sen yanımdağına bir zaman. Ümmetimin özümün güdem haman, sen gelirsin kebek toyava. Elle ümit aldı gözlerimine, yaşlar koyava. Ezgelenin
Аиша бала чакта Барби курчагы турында хыялланган. Ләкин гаиләсендә 5 бала булу сәбәпле акчалары көч хәл ашарга һәм иң мөһим әйберләргә генә җиткән. Шулай авыл буйлап йөри-йөри, кул астындагы чаралардан Аиша үзенә курчак ясап уйнаган һәм ул аның күңелендә якты бер мизгел булып исендә калган. Алло, Аиша. Җитте инде өйдә монсаланып утырырга. Киен артыннан кереп алам хәзер. Киттек бүләк титергә. Бергә идек без һаман, инде мин ялгыз калам. Сине саклый алмадым. Бүген синең туй көне, бүген синең туй көне. Чакырмадың да мине, нигә болай эшләдең, нигә алдадың мине? Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Яңгырда бит караңгы, көндә сине каргады. Хәер үзең беләсең, туйыгызны үзеңне, туйыгызны үзеңне. Күзгә берни күренми, килми сине күрәсем, килми минем яшисем. Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Көндә бит караңгы, сезнең туйга бүләктер. Мине оныттың, инде бүтән кирәктер. Искә төшәр әле үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ләкин ул чагында инде мин булмам. Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Миләүшәнең яраткан уенчыгы ул курчак. Кечкенә чагында Миләүшә яраткан курчагына карап, минем дә кызым шундый матур булсын иде дип теләгән. Һәм беләсезме, Миләүшәнең хыялы тормышка ашкан. Аның курчак төсле зур күзле, озын чәчле, матур кызы бар. Ә Миләүшәнең клибын мин сезгә хәзер күрсәтәм. Юк шул. Мин зарлана белмим. Мин тез шүгә белмим язмышыма. Мин сикереп торам кай чагында. Йыгылыплар китсәм, ялгыш кына.
ko'plarga o'zim eltirek. Yaşav rahat ming'a, chunki bilam kimgadir men bek kerak. Yaralmagan biz zarlanırga, biz yaralgan bari yaratırga, biz yaralgan bari tire-yunga, baxit şatlık nuri taratırga. Gözlerime minim yaş kelse de, irinlerim her şak yılmaygan. Bardır indi bula tırgandır o, çarasızdan koyşak yılagan. Yaralmagan biz zarlanırga, biz yaralgan bari yaratırga, biz yaralgan bari tire-yunga, baxit şatlık nuri taratırga. Bir kim bilmey ko'nglimdan neler, sirlarimni sotmay ko'zlarim. Yo'q qo'rqitmay meni kishi so'zi, her chaq aytdim aytir so'zlarim. Yaralmagan biz zarlanırga, biz yaralgan bari yaratırga, biz yaralgan bari tire-yunga, baxit şatlık nuri taratırga, baxit şatlık nuri taratırga. Бигрәк авыр язмыш язган миңа, авыр тормыш йөген сирәргә. Яратмыймла менә шулай итеп, моң зарларны ятка сөйләргә. Лилияның кечкенәдән яраткан уенчыгы 3 яшьлек туган көненә бүләк иткән үзе кадәр олы ак чәчле зәңгәр күзле курчак. Курчакны Лилия кая гына барса да һәр вакыт үзе белән саклап йөрткән. Бүгенге көндә курчакны кызына бүләк иткән һәм кызы да шулай ук яратып уйный икән.
Ләйсән дус кызында йомшак аю баласы күреп, бик кызыгып тегү түгәрәгенә йөреп, үзе уенчыклар тегә башлаган. Яраткан уенчыгы да нәкъ дус кызындагы кебек үз куллары белән теккән аю баласы булып калган. Бүгенге көндә дә шул уенчыкларын бик яратып һәм саклап тота икән. Син сөйклемізгәрдің, ұшқынар сетмейлер күзләрің, син дейіп үзілі өзегім, ярату хақына түзәмін. Сөйклемі сен гіне қоярдың, көңілді сақшылар балатын, шетіләші бараны салатын, анаттың сен мені Алдагы җырчыбыз үзенең дус кызларынан гомумән аерылып торган. Иптәшләре курчак белән уйнаган чагында Зәринә чын батырлар кебек атта атланып чаптырга яраткан. Хәзер дә атларга карата мәхәббәте бик зур. Гомумән барлык йорт хайваннарына битараф түгел икән. Язның матур бер көнендә кинәт кенә килдең каршыма, күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң, арабызда булган Hiç gün yalğız bulmaqandır bit, Günlər gənə anlatır ikən miңа. Көннән көн синең сурәтең эзлимә,
kun o'tmasa men seni izlab toparman bil shuni bir ko'rishu mezgili yuragimga suyu borlig'ina berdi o'shanish yugurib kina kelar edim yonlaringga ko'tarib turma meni sen chaqirsan orabizda bo'lgan hech kun yolg'iz bo'lmagandir bit kimlarga ne anglatir ekan menga yugurib kina kelar edim yonlaringga ko'tarib turma meni sen chaqirsan orabizda bo'lgan hech kun yolg'iz bo'lmagandir bit kimlarga ne anglatir ekan menga orabizda bo'lgan hech kun yolg'iz bo'lmagandir bit Jalil min күрше малайлардан айрылып тормыйды. Яраткан уенчыкларым да шул вакытта модада булган сумалтыгы автомат һәм тетрис иде, дип җавап бирде. Ул вакытта айрылып тормасаң да, бүген син яшьлек тавышы тапшыруында яңа баскычларны ялыйсың. Афәрин булдырасың. Иркәм синең кыйгач кашлар, карлыгач канатыдай. Күрүгә уга сириттең, тылсым бар карашыңда. Сию салават күпере, икебез арасында. Ясын иде гомерлеккә тик сине яратырга. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны. Яратырып яшәтүчем, син уемда хыялда. Асыл кошым, сандугачым, күңелемнән югалма. Яшәү үзе олы бәхет, сөяр кешең булганда. Уфукка кадәр сузылган, бергә атлар юл алда. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына багышлыймын җырымны.
Алдагы җырчыбызның уенчыкларга исе китмәгән. Кичкенәдән буш вакытлары китапка багышлаган. Бүгенге көндә дә аның өчен күңел ачу ул китап уку. Шулай да җырлар яздырырга һәм клиплар төшерергә китаплар арасында вакыт тапкан. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен Team TV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз сезнең гадел бәяне көтә. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Кышкы мәшет зәңгәр күкләр сыман, Жанға тыя аның жылысы. Нигә икән кайтам аңа һаман, Кинәт әгәр килсә йылыйсы. Монда җиңел, монда никтә рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһам уланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет
Кышкы Мәшеттіктің шәкер қойны көктен ғаділ болар ма соң шамасы Әмі сезем кімдір төпсіз көктен мені сынап қарый ақырсы Мұнда жеңіл, мұнда никті рәхат Мұнда тынышланам күшні табып Көңіл илхамланадыр ниһаят Бұл бинада пани ойны ярып Кышкы мәшет Кышкы мәшет Йөрәгемдә ваклык әрәп бетә Өметләнеп аңа ялварам Һәм рухыма шушы мизгәл җитә Сулыш алып яшәргә тагын Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бұл бинада пани ойны ярып Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бұл бинада пани ойны ярып Кышкы мәшет Дуслар, кемнәр әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кереп язылыгыз. Татмус ТВ каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безне Team TV онлайн исеме буенча кереп таба аласыз. Шулай да контакт челтәрендә һәм YouTube каналында да безне кереп карарга мөмкин. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында Әйләндердің астын өскә уйларымның барсында Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында Әйләндердің астын өскә уйларымның барсында Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем Biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga Taptık hazır kirek bizga yaratılırga Tuğan biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga Taptık hazır kirek bizga yaratılırga Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем
сүзләрем Ышан миңа бәгыргәем Син дип тибә йөрәгем Синең янда йөрәгәем Йөз тапкыр тизрәк тибә Аерылмыйк бер кайчанда Мәңге булыйк гомергә Синең янда йөрәгәем Йөз тапкыр тизрәк тибә Аерылмыйк бер кайчанда Мәңге булыйк гомергә Ялгыш кына очрадым да Син тормышым ялында Әйләндердең астын өскә Уйларымның барсында Ялгыш кына очрадым да Син тормышым ялында Әйләндердең астын өскә Уйларымның барсында Мәхәббәтне аңлатырга Җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыргәем Син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга Җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыргәем Син дип тибә йөрәгем Уенчыкның фәлсәфи нигезе дә шунда. Ул баланы олы тормышка әзерләргә, үскәч социаль рольләрен башкару өчен күнекмәләр, тәрбияләргә булышырга тиеш. Әгәр балага күңелсез икән, димәк, әлеге уенчыкларның файдасы да шул кадәр генә булып чыга. Шушы якты ноктада мин Гөлназ Асаева яшьлек тавышын йомгаклыйм. Исән сау булыйк. Пока-пока.